9 декабрьдә илебездә Ватан геройлары көне билгеләнде. Һәр төбәк, һәр ил изге яуда батырлык, шиксез каһарманлык үрнәге күрсәткән, ил көннәрнең тыныч вакытында намуслы фидакар хезмәт нәтиҗәсендә данланган геройлары белән горурлана. Ватан геройлары көнен бәйрәм итү ул бабаларыбызның батырлыкларын искә алу гына түгел, ә Советлар Союзы геройларын, Россия геройларын, изге Георгий һәм Дан орденнары кавалерларын хөрмәтләү дә булып тора. Бу көнгә багышланган чара районыбызда да үтте. Батырлар исеме мәңгелек. Урамда 30 градус салкын, ә күңелдә геройларга карата зур ихтирам һәм хөрмәт хисләре яна. Бойлар сабасының үзәк урамындагы Советлар Союзы геройлары, билгесез солдат һәйкәле, Әфганстан сугышында башларын салганнар һәм Ватан сугышы елларында зур җиңүне якынайту өчен тылда фидакар хезмәт иткән ветераннар хөрмәтенә салынган монумент һәйкәлләр янына халык бердәм җыелды. Киләчәктә дә инде илебездә геройлар булып торсын, үзебез районда лаеклы геройлар булып торсын. Без инде Biz üç günümüzde gürey bulup, her vakitte özümüzün gailemizni, bizini, halkımızı hazır bularga kişiler bular. Sizge barımızda şu salkın günlerde bizim güreylerini hürmet edip gelgen için barımızda rahmet. Gelecekte de şulay bizim güreylerimizin hürmet edip yaşarız. Heykellәргә кызыл канәфер чәчәкләре куелды. Мәңгелек ут тагында катырак гөрләде. Ә без геройларыбыз белән шын мәгънәсендә горурланабыз. Туган җиребездә һәр чак тынычлык, иминлек, дуслык булсын. Геройларыбызның исемнәрен онытмыйк. Яшь буын аларның кылган игелекләрен, изгелекләрен, гамәлләрен белеп үссен. Безнең Россия буйлап геройларны искә алу көне игълан ителгән иде. Без аларны менә шушындый матурлык, кояшлы көндә искә алырга Sabah şəhər yerlərində yaşayan xalq bilan җыелышып, аларны искә алу кичәсе уздырдык. Аларның һәйкәлләренә гвоздик чәчәкләре салынды. Килгән һәрбер кешегә үземнең зур рәхмәтемне әйтәсе килә. Алгатадагы бу геройлар онытылмасын иде. Алар мәңгелек безнең күңелдә яшәсеннәр иде дигән өметтә каласы килә.